Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бу көннәрдә республикабызда Илһам шишмәсе дип аталучы җыр бәйгесе башланды. Ул быел 3нче тапкыр үткәрелә. Һәм бүген Дөнья студиясендә кунакта менә шушы бәйгене уздыру эшен башлап йөрүчеләр, аны тормышка ашыручылар. Һәм әлбәттә инде исеменнән үк аңлашылганча Илһам шишмәсе булгач, безнең яраткан, күренекле җырчыбыз Илһам ага Шакировның исемен мәңгеләштерү максатыннан оештырылган менә шушы матур бәйгенең иганәчләре һәм башлап йөрүчеләре. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Исәнмесез. Тамашачыларыбызны таныштырып үтәм. Илһам шишмәсе җыр бәйгесенең оештыручысы, иганәчесе, идея авторы да үзегез дип аңлыйм бит. Илдар Мөнип улы Гамиров һәм Сарман районы башлыгы урынбасары Гүзәл Рифкат кызы Гәрәева. Сезне студиябездә күрүебезгә мин бик шатмын. Һәм Илдар әфәнде, сүземне сездән башлыйм әле. Менә әлбәттә аңлашыла. Без Илһам абыйны бик яратабыз. Аның җырлары онытылмавын телибез. Аның исеме мәңге безнең күңелебездә булуын телибез. Бу инде күбрәк өлкән буын, әйбет. Яшьләрдә онытмасын иде дибез. Мөгаен бәйге шул максат белән оештырылгандадыр. Ләкин ул бит шулай булсын, булай булсын дип әйтүчеләр күп. Менә инде сукмакны ярып баручылар аз. Менә ничек тотынырга булдыгыз бу эшкә? Төп максатыбыз, сез әйтеп киткәнчә, Илһам абыйның җырларын үзебезнең яшүсмерләргә бирергә, аларны җырларын популярлаштырырга, алар белән күп гасырлар кулланыр өчен бәйгеләр шундый булсын дип, без башлап җибәрүчеләре булсын, дәвам итүчеләр дә булыр дип шундый уйлар белән башладык. Бу бит инде аңлавымча башта әле моның беренчесе ул Илһам аганың туган ягында район күләмендә генә үткәрелде, әйбит. Без 2 ел район җитәкчеләре белән киңәш сөйләшеп, 2 ел без бу бәйгене үткәрдек район уровеньда дип әйтик, урысча әйтсәк. Безнең бик матур бәйге булды ул. Беренче елны да, икенче елны да. Үткән ел уздыра алмадык, чөнки ковид елы булды. 2 ел үтте. Быел инде менә киңәшләшеп, бигрәк тә Кадри апа безнең Аккалфак җитәкчесе, безнең районның атказанган җырчысы Зөһрә апа, халык артисты Зөһрә апа Шарифуллина белән киңәшеп, аның иптәше Азат ай белән киңәшеп, өчебез, дүртебез киңәшеп утырганнан соң, бөтен Россия күләме дип әйтсәк, региональ итеп үткәрергә булдык. Төбәк ара бәйге оештыру безнең исәбебез Илдар әфәнде белән берлектә. Районыбыз инде Илдар әфәнденең үзебезнең шушы татар конгрессының Аккалфак тәкъдимен кабул итеп алдык без. Һәм бүгенге көндә әзерлек эшләре бара. Инде бәйгедә катнашырга гаризалар килә башлады. Шулай бит. Күпләп килде инде. Татарстаннан тыштан бер 10 төбәктән килде. Ханты-Мансый округы, Төмән, Новосибирск, Башкортстан, Татарстан, Петербург, он килде. Конкурсның таләпләре хакында да Гүзәл ханым, бәлки сез әйтеп үтәрсез? Конкурсның таләпләре инде шын төп таләбе Илһам аганың иҗатын барлау. Димәк, һәр бәйгедә катнашучы Илһам аганың бер татар халык җырын һәм аның репертуарындагы башка авторлар җырын башкарырга тиеш. 6 яшьтән башлап 21 яшькә кадәр безнең бәйгедә катнашучыларның яшь таләбе шушы яшьтә инде берничә группага бүленеп узачаклар. Башта беренче турда сайлап алу туры, монысы инде безнең видеозапислар онлайн форматта барачак. Моны безнең оештыра Татар конгрессы оештыру моментларын үз өстенә алды. Инде калган финал өлеше безнең Сарман җирлегендә, үзебезнең җирлектә узачак. Гала-концерт та шунда булачак. Гала-концерты да, әйе, финал өлеше дә үзебездә узачак. Менә бәйгенең финал өлешенә узган катнашучыларны чакырып. Без Илдар әфәнде районыбыз башлыгына үзенең шушы матур фикерен җиткергәч, Илһам шишмәсе бәйгесе балалар арасында уздырыйк әле дип, һәм инде районыбызда иң беренче Илһам агага, Илһам абыебызга бюстны районыбызда куйык әле дигән теләк белән килгәч, район башлыгы аны хуплап алды, Фәрит Нәйруллы Хөснуллин. Аның
җитәкчелегендә инде районда башка мәшһүр шәхесләребезне, мирасыбызны, гореф-гадәтләребезне барлауга бик күп эшләр эшләнелә. Шул исәптән Илдар Нибуллы-Гамиров та безнең зур игәнәчләребезнең берсе. Татар конгрессы белән берлектә эшлибез, Ак Калфак иҗтимагый оешмасы белән берлектә матур проектлар эшлибез без. Күптән түгел генә менә берлектә шулай ук Рәмзи Моратка багышланган халыкара фәнни-гамәли конференция узды. Сарман сөлгесе Сабантуе узды бездә. Меңләгән Сабантуйга сөлге чигелде Сарманыбызда. Анда да шушлай ук Ак Калфак бөтен дөнья Татар конгрессы белән берлектә эшләдек. Бу проект Илһам чишмәсе проекты инде. Шуларның дәвамы буларак матур тагын бер зур безнең Сарманыбызның брендын тагын да ныграк алга сөрүче, игенәчеләребезнең шәхесләрен тагын да шулай ук аларга да уңышлар китерә торган проект булсын дип әйтәсебез килә инде. Аннан соң без бит инде Илһам аганың варислары. Biz onun icatını yoğaltmaska tiyеш, biz onu saqlау үстерү üstünde эшләргә тиеш. Илһам аганың матур сүзе бар, минем инде аны әйткәнем дә бар. Мин үз ижатымда һәр вакыт татарларның татарлыгын һәм аларның күңелендә татар тойгыларын, татар милләт тойгыларын уятыр өчен эшләдем дигән. Менә шул татар милләтен үстерү өчен, үзебезнең татарлыгыбызны югалтмас өчен әле балалар бәйгедә катнашырга әзерләнгәндә дә бит башта аның репертуарын барлаячаклар, өйрәнәчәкләр, җырларын тыңлаячаклар. Татар халык җырларын өйрәнәчәкләр, аннан үзләренә туры килгәнен сайлап башкарачаклар. Инде җиңүләргә ирешсәләр, шул татар җырларын матур иттереп алга да кабат аңайланып кайтачаклар һәм тагын татарлыкны саклауга бер адым ясаячакбыз шушының белән. Шуңа инде минем бу Илһам чишмәсе бәйгесенең гомерле булсын диясем килә. Yıldızlar sünde, tün uzğan inde, bir yıldız kaldı, ol şu panide, ol şu panide. Gelsin ağırlı okşilter oylarım gün dualanıp şıkkına bağlanıp dünyada sil barga yeşil kavana Gitme sanguş, kanatlarım kalır, kuban girine kalır, bizi de kuğa düştürsün, şılık suların düştürsün.
Илһам абыйның җырларын гына түгел, аның менә шушы мирасын балалар күңелендә ничектер сеңдереп, һәм аның исемен онытмасыннар өчен үрнәк күрсәтеп, аның исемен мәңгеләштерү буенча алга табадан ниндидер эшләр башкарылырга тиеш бит. Тагын менә шушы җыр фестиваленнән кала, Бюстен куйдан кала, тагын нинди планнар бар, нәрсәләр эшләнә? Безнең инде эшләнгән эшләребез дә бар. Менә Бюстны Илдар әфәнделәр безнең игенәчелек итеп Сарманда үзәгендә урнаштырдык. Һәм шушы бюст урнаштырган көнне районыбызның сәнгать мәктәбенә, Сарманның сәнгать мәктәбенә Илһам Шакиров исеме бирелде. Бу инде бәйрәмне тагын да бизәде. Бүген инде Илһам Шакиров исемендәге сәнгать мәктәбендә укучы, аны бетергән укучылар аның исеменә тап төшермәслек итеп эшләргә тиеш икәнлекләрен аңлап торабыз бит. Шуңа куанычларыбыз бар. Әле алга таба тагын берсе өстенә берсе планнар үзенекен эшләр дибез инде. Тарихыбызны барларбыз дип уйлыйбыз. Без уйлыйбыз киләсе фестивальләрне тагын да масштабларак итеп үткәрергә. Балаларны, бүтән Россия татар балаларын бу җырларны аларга барып җиткерергә беренчедән, икенчедән аларга безгә аларны фестивальдә килеп башкарырлар дип ышанабыз. Төбәкләрдәге балалар да, яшьләр дә килеп, Илһам абый репертуарыннан җырлар җырласа, бу бит бик матур күренеш булачак. Без еш кына зарланабыз, халык җырларын белмиләр дип әйме, классик җырларны белмиләр дип. Безнең Илһам абыйлар башкарган моңлы, халык күңелендә сакланучы җырларны белмиләр дип. Менә бу фестиваль нәкъ шушындый фестивальләрнең берсе булачак бит инде. Аннан соң менә шушы фестивальгә бәйгегә әзерлек вакытында бит инде балалар чит регионнардан да киләчәкләр, республикабызга, Сарманга киләчәкләр. Безнең Сарман балалары чит региондагы яңалыкларны күрәчәк, танышачаклар. Чит регион балалары безнең татарлыкны үз регионнарына алып кайтып китәчәкләр, татар моңын алып кайтып китәчәкләр, яңадан да матуррак итеп башкарырга өйрәнәчәкләр, чын татар җиреннән җырлап кайтып китеп. Йөргән сукмаклардан узачаклар, аны да бик мөһим бит әле. Менә шушында яшәгән икән Илһам абый дип. Ул да ниндидер күңелгә бер үзенә бер төрле җылылык бирә. Җылылык бирә. Әле безнең менә Төркиядә барган сайын әйтәләр, Татарстан дисәң Казакстан дип. Хәзер менә универсиадалар белән, чемпионат мирлар белән Казанны беләләр, Татарстанны беләләр. Без хәзер шуңа күрә Сарманда шулай белдерәсебез килә. Менә нинди өметләр бар әле. Россия уровеньда булса да әле. Башлап киткәндә. Шулай булсын, амин. Эш башлангычы бик матур, ул һичшиксез Илдар әфәнде булыр, Алла буйырса. Менә шундый сорауда бирим әле мин сезгә. Илһам абыйның исемен мәңгеләштерү өчен шулай эшегезне башлап җибәргәнсез, бит. Районыгызда ярдәм иткән, бергәләшеп кулга-кул тотынышып эшлисез. Менә Илһам абыйның нинди җырын аеруча яратып тыңлый идегез? Сарман җырын. Сарман җырын. Анасы Идел буе кайыннарында бик күп җырларында бөтенсен тыңлыйбыз. Бөтенсен тыңлыйсыз. Бөтенсен 200 булмаса да бер йөзен тыңлыйбыз. Алып куеп булмый, берсе монда торсын әле, иртәгә тыңлармын дип куя торган түгел, кайсы яңгыраса да гомер буе тыңлаган кебек матур итеп тыңлыйбыз. Илһам абый белән аралашырга туры килдеме үзегезгә? Туры килде. Менә Илһам абый белән аралашканда исегездә калган берәр хатирә кайсы искә төшә, менә ниндирәк? Ул бик гади кеше иде. Ул настроениесе булмаса ачылып тала, настроениесе булганда җырлап җибәрә, сөйләшкәндә дә менә шул истә калган. Мин бәлки чактан ук безнең авылда концерт куйганда 6 яшьләр булгандыр миңа. Шуннан хәтерлим. Без әти җитәкче иде, безгә килеп утырганнарын да хәтерлим, чәй эчеп, өстәл артында җырлап. Шул. Әйтегез әле, менә һәрбер фестиваль ул бит ниндидер яшь талантларны ачырга мөмкинлек бирә, бит. Әлбәттә инде район җирлегендә булган, шул ук чит төбәкләрдә булган балаларга, яшьләргә алар бит инде зур конкурсларга чыга алмыйлар беренче тайпылыштан ук. Менә бу конкурс һичшиксез ул аларга нәкъ менә беренче адымнарын кемгәдер ясарга, бит, кемгәдер инде алга таба дәвам итү мөмкинлеген тудыра, кемдер бәлки шушы фестивальләрдән соң җырчы булып китәр, бит. Менә сезнең карашка Илһам Чишмәсе фестивале, бәйгесе дип әйтегендәйме, ул нинди мөмкинлек бирә? Менә бәйге узды да,
шуның белән төгәлләнде, киләсе елга без кабат уздырабыз дип кенә каламы? Әллә инде сез менә шушы бәйгедә җиңгән яшьләргә ниндидер мөмкинлек бирәсезме? Бу бәйгенең әһәмияте бик күп инде, күп төрле, кайсы яклап карасаң да. Бердән менә тарихыбыз барлана. Икенчедән иҗат мәңге яшәргә тиеш дигән Илһам аганың иҗаты яшәр дигән өмет белән эшлибез. Өченчедән менә Илһам аганың тагын аның сүзләренә кайтам инде мин. Җырчы бит ул шәхес, ул политик та, ул галим дә, ул бар яклап та күп белемле булырга тиеш дигән сүзләре бар бит аның. Менә шушы дөнья аренасына чыкса да, Казанга гына килеп эшләргә кирәк булса да, шушы бәйгеләрдә йөргән күнекмәләре кешегә алгы яшәргә күнекмәләр бирә. Шулай дөрес әйттегез сез. Әле җырлый белү генә түгел бит, кеше белән кеше мөнәсәбәте дә матур булырга тиеш. Аралаша белү матур булырга тиеш. Күңелеңдә моң, татар моңы булса, әби бабаларың булса, үз балаларыңа да шуны бирәсең. Шуңа күрә һәр беребезгә дә инде бу балаларны алга таба һәр берсенә ниндидер финанс ярдәме күрсәтә алырбыз дип тә уйламыйм мин. Ләкин менә шушы баштан биргән этәргеч, сәхнәгә чыгарга курыкмау, өйрәнү, кеше белән аралашу, ниндидер яңа әйбер өйрәнергә курыкмау, ул менә шушы шәхесләргә, безнең балаларыбызга барыбер киләчәк буынга берәр файда булып калыр дип уйлыйбыз. Хәзерге яшьләр алар бик кыю. Менә без 2 ел үткәрдек бит инде. Алар куркып тормыйлар, үзләренең фикерләрен, җырларны матур итеп башкаралар. Без ышанабыз, әле бу 2 елда гына теге зур үрләргә җитмәгәнбез дип. Әле башлангыч гына әкренләп теге дәвамында, конгресс, фестиваль үткәннән соң дагын эшләр алып барабыз дип ышанабыз. Алга барабыз. Алга барга язсын. Менә бүгенге тапшырыбызны караганнан соң, әлбәттә, чит төбәкләрдәге яшьләр дә, балалар да караячак. Менә конкурста катнашу өчен сез үзегез оештыручылар буларак, аларга нинди теләкләр, нинди киңәшләрегезне җиткерер идегез, сыйфатлы итеп катнашу өчен? Менә һәрбер кеше бит ул уйлый, менә мин бәйгедә катнашам да мин җиңәм дип. Аннарысын кемдер җиңми икән, ул инде аптырый башлый, ни өчен мин җиңмәдем икән дип. Менә җиңү яулау өчен, уңышлы чыгыш ясау өчен сез аларга нинди киңәшләрегезне җиткерер идегез? Үзеңнең татарлыгыңны аңлап, җырның моңын аңлап, күңелеңә, йөрәгеңә биреп башкарсаң, гади генә, бәлкем бик оста итеп башкарылмаса да, аны кеше кабул итәчәк. Урын өчен түгел, татар телен, татар моңын алга алып барыр өчен катнашырга кирәк. Урын инде үзе килер. Уңыш үзе килә, тырышлыгың булса, уңыш килә. Хөрмәтле кунакларыбыз, бик зур рәхмәт сезгә. Менә Сарманнан кадәр килеп, бүген безгә шушы фестиваль турында, шушы җыр бәйгесе турында сөйләүегез өчен. Һәм әлбәттә ул уңышлы булсын. Башланган эшләрегезгә Ходай ярдәме тиеп, җиңеллек белән ул гомерлек булсын. Алга таба да үссен. Анда катнашучылар саны тагын да артсын. Әле киләсе елларга 21 яшьлекләр генә түгел, бәлки 30-35 яшькә кадәр булучылар да катнашсын иде, чөнки аларның да бәлки әле күбрәк тә тоемлап Илһам абый җырларын башкарасылары килер. Мин сезгә зур уңышлар теләп калам. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта Илһам чишмәсе җыр бәйгесен оештыручылар, аның иганәчесе Илдар әфәнде Гамиров һәм шулай ук Сарман районы башлыгы урынбасары Гүзәл ханым Гәрәева иде. Әңгәмәне Әнҗи Шәһетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз һәм әлбәттә инде 6 яшьтән алып 21 яшькә кадәр булган кызларыбызны, егетләребезне Илһам чишмәсе җыр бәйгесендә катнашырга чакырабыз. Әлеге бәйгенең нигезләмәсе белән сез Бөтен дөнья татар конгрессы сайтында да таныша аласыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашып, һәммәгезгә уңышлар теләп калабыз.